Hayırlı gün, hürmetli milletteşlerimiz. Bugün bizning Dünya Studiyasında yigitler. Olar Şuarstanның Urmay avulundan kelgan yigitler. Mishar ansamblінің жетекчилери. Bir Ildos Шайдуллин, Татарстанның атказанган артисты. Ул Мишар ансамблінің музыкаль жетекчиси, һәм Илнар Хисамов Мишар ансамблінің саңа жетекчиси. Hayırlı gün yigitler. Hayırlı gün. İhsanlarımız hürmetli milletteşler, hürmetli dostlar. Biz sizni bik yaratабыз. Biz sizni dep aytkanda Mishar ansamblini гомумән şol жерлекте яшәүче татарларны яратабыз. Чөнки siz һәр вакыт игътибар үзәгендә. Менә нинди чара үткәрсәк тә без сезне чакырга тырышабыз Казанга, сезнең белән аралашырга тырышабыз. Мишар ансамбле килеп төшсә, мәсәлән, чарага, ул инде ниндидер бер җанлану, үзенчәлекле җанлану барлыкка килә. Менә шундый булганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Мишар ансамблінің 30 елдан артык тарихы бар. Менә бүгенге көндә күпме кеше йөри ансамбльгә, күпме кешегез бар сезнең? Bizning sanov bo'yicha deb aytaymi endi точно ayttirib. Bizda ikki sostav, bir sostav endi u bizning o'g'illar sostavi. U sostavga bizning abiylar kiraydi deb aytaymi, hali abiylar da nechik deb aytirganda o'zimiz da shu sostavga kiramiz. Anarsin balalar sostavi bor. Bir 40 kishi demak deb aytib bo'laydi, bir 40 kishi deb. Abiylar menә bik aktiv olar әйбәт. Ник бабайларында җәлеп итмисез? Babayımızda var. Babayımızda var. Kübüsünçe bizning, конечно, хатын кызлар. Әйе. Күбрәк хатын кызлар, шул менә бабайларда күбрәк булса, ул кызыклырак булмыймы? Babaylar бит ул тоже дефицит. Хәзерде безнең бер Закияви пока барынды. Ну, эмет бар, Алла кушса, киләчәктә муш бабайлар күбрәк килерләр. Менә ерак юлларга йөрисез, өлкән яшьтәге иң олы апаның яше ничәдә? Иң олы минем әни була инде ул. Иң олы әнигә безнең 74 яшь. Әни хәзер безнең белән әле кая чыгып китсәк тә любой Сез җиргә бөтен семья белән чыгып китәсез инде. Бөтен семья белән. Балаларны гына калдырасыз? Олы малай да шунда шул теге Казанда кайный. Ул безнең бит әле Мишар ансамбле түгел, безнең тагын Тамчы ансамбле. Мин үзем сәнгать мәктәбендә хор бүлеге алып барам. Шунда шулай безнең bir 20-ге якын бала йөри. Без инде хор бүлегендә Тамчы ансамбле оештырып җибәрдек, балалар ансамбле. Шунда безнең шулай үзебезнең татар җырларын, татар биюләрен өйрәтәбез. Шулай инде Мишар ансамбле составында менә концертларга чыгабыз. Әле күптән түгел генә менә Яңа Ульян шәһәрендә булып кайттык. Шыгрым тулы зал белән Шаугырга килеп чәзин сез әйбәт. Бик матур концерт куеп, рәхәт әйләнеп кайттык. Илдус, менә без сиңа Татарстанның атказанган артистыны бирүен бик озак көттек. Һәм без аны ничек дип әйтим икән, теге бик дулкынланып, рәхәтләнеп каршы алдык. Әле Алла бирсә яңадан яңа үрләр яуларга насыйп булсын сиңа. Без инде татар тамашачысы сине Хәния белән бер группада җырлаганын да беләбез. Менә Хәнияне искә алып китик әле. Менә ниндирәк җитәкче иде ул? Хәния апа урны җәннәттә булсын, я Раббым. Хәния апа бик яхшы кеше иде. Мин Хәния апа белән 1 ел Рәсәйне әйләнеп чыктык. Теге Рәсәйнең бөтен төбәкләрендә булдык, Себергә кадәр җиттек. Хәния апа инде ул бер качанда үзенең менә эшчеләренә, мин бит инде аның кул астында эшләгәстән, аның коллективында булгачтан, аның эшчесе булган все равно. Ул бер качанда теге ыршып, бер качанда кешенең истеннән, теге йөри торган җайларында теге үз җае белән генә, үз хуты белән генә кешегә җайлап кына әйтә торган шундый безнең нидә ул җырчы иде. Һәм Хәния апага рәхмәт әйтәсе килә. 1 ел дәверендә инде мин Хәния апаның бәйрәм ансамблендә җырлап йөреп, күп нәрсәгә өйрәндем шулай. Тәҗрибә дә булды инде. Тәҗрибә алдым. Кызганычка каршы инде Хәния апа хәзер безнең белән юк. Урны җәннәттә булсын. Әйе, менә бүген искә алабыз Хәниягә дуга булып барып ирсен. Сүзебез Татарстанның халык артисты Хәния Фәрхи турында булды. Җегетләр, берегезнең кулында гармон, икенчегезнең кулында курай. Әлбәттә инде сез күчтәнәш белән. Әйдәгез, безнең тыңлаучыларыбызга бүләк итик әле.
tepemni elip koydum kirtege kişeden kiş kilimi kaladan Nuriya kilimi kalma irtege Halkımızın Nuriye jırı yaڭrady. Bik zor rahmat sizge. Mine halkımızın şunday motor, müňli jırlaryň özüňiziň repertuarga alyp, any halkımızga jitkirgeniňiz üçin, gobat halkımızga bula gidip geri qaytarganyňyz üçin. Mine siz ikigiz de şäherde okup, Kozanda okup, bilim alıp, kire tugan ýaklaryňyza gaýtyp gitken ýigitler. Mine siz kanagatmy? Tugan awulda ýaşawyňyz bilen. Albatta. Халық бит ул ничеге керек авылны башка төрле представляет. Бездә бит андай авыллар түгел. Бездә бит шәһәр ул. Анда хәзер газыбыз бар, кайнар сулар кирген, сулар чыккан, теге юллар бар, битен нәрсә бар. Аллага шükür. Sizde barıp bükügüne yok şäherden aýyrmaly bar. Да, бездә бит бар да бар бездә, дуслар. Шуңа күрә инде рәхәтләнеп яшәп ятабыз. Рәхәтләнеп теге. Монда бит мин Казан 160 километр, менә без бүген саат 8-дә чыктык. Иртә белән 2 сәгатьтә монда. Ә бит Мәскәүне, например, Мәскәү шәһәрен алыйк biz. Үзләре Мәскәүнең читендә яшиләр, 2 сәгать эшкә йөриләр. Безгә инде Казан шәһәрдә аерым яшибез диелгән. Мин хәзер без теге 2 көннең бире Казанда дисәк тә була. Монда әйтә, машинага утырдык. Хәзер заманалар башка теге. Мин аермас идем. Авылда яшәп, шәһәрдә яшәп, авылда яшәүче кеше әзрәк теге нәрсәдәндер ничек әйтергә кирәк. Тыйылаш икән. Тыйылаш икән нәрсә җитмәк. Бар да җитә. Без теге рәхәтләнәбез. Үзебезнең балаларыбызга, үзебезнең халкыбызга, үзебезнең теге җырларыбызны өйрәтәбез, җырлыйбыз. Бер Казанда рәхәтләнеп, Чувашстан татарлары бер Казанда кайнап яшәйбез. Җырланы булсын, Урмае булсын, Тукае булсын, башка авыллары булсын, рәхәт яшәйбез. Аллага шөкер. Мин шундый шатланам. Яшәсез, татарча җырлыйсыз, үз динебезне тутасыз, әйбәт. Бөтен нәрсә, әлбәттә, үз динебезне тотабыз, үз телебездә сатырдатып сөйлибез, цәцәкле чәйнекдә чәйнек кайнатабыз, чәй içәбез. Аллага шөкер. Рәхәт, Аллага шөкер. Илдар бит син шәһәр кызында алып кайттың, үзеңгә иптәш итеп, әйбәт, хатынлыкка. Әйе, шәһәр кызы дип, үзе тумышы белән, ничек дип әйтим, Чувашстан Республикасыннан әтисе дә, әнисе дә Шыгырдан белән Шишкан авылларында гомер буе үзләре Свердловск өлкәсендә, Екатеринбург шәһәрендә торганнар, яшәгәннәр. Шуннан алып кайттым. Шәһәр кызы авылга кайтып кайтмый бетмәдеме соң? Юк, бик шатланып, чөнки аның туганнары, әбиләре, бабайлары яши, бик матур иттереп тормыш итәбез, бер бала тәрбиялибез. Җегете шәп булган димәк, шәһәрдән авылга кайтып торыла. Ләкин Урмалы авыл инде һәрбер татарның телендә, аны кая барсак та мисал итеп күрсәтәбез без. Менә шулай рәхәтләнеп җырлап яшәгез. Юлларыгыз һәрвакыт ак булсын. Без инде әйтеп узганымча, Чувашстан татарлары дип әйтишкә иң беренче Мишар ансамблен күз алдына китерәбез. Менә яңадан яңа репертуар туплагыз, булганын мирас итеп саклап халыкка җиткерә килегез. Уңышлар сезгә. Әле без сезнең Алла бирсә, яңадан яңа әсәрләрегезне, иҗатыгызны Татарстан тамашачына, татар дөньясына җиткерәбез. Уңышлар сезгә. Яхшы рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Безне шушы студиягә чакырганыгызга, инде менә безнең алдагы планда да бер-ике сүз генә әйтсәк ярый. Без менә безнең күрүчеләр булса, Мәскәү шәһәрендә, Мәскәү төбәгендә яшәүче татарлар күрүчеләр булса, Алла кушса, без 30 март көне сәгать 2-дә Асадуллаев йортында татар мәдәният үзәгендә Мәскәү шәһәрендә барыгызны көтеп калабыз. Килегез, без барлык җырларыбызны, биюләребезне күрсәтербез. Алла бирсә, Илдус син бер матур җырны әзерлитер. Хөрмәтле караучыларыбыз, бүген безнең дөнья студиясында кунакта Чувашстаннан килгән милләттәшләребез, Урмайдагы Мишар ансамбленең сәнгать җитәкчесе Илнар Хисамов һәм Мишар ансамбленең музыкаль җитәкчесе Татарстанның атказанган артисты Илдус Шайдуллин булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубулашам. Ә Илдус синнән бер матур җыр.